Dostlar selam. Bu нәрсе дип уйлыйсыз? Дөрес. Бу акча җыгыш. Әйдәгез, хәзер аны ясыйбыз. Безгә кирәк булачак катыргы, төсле кагаз, почмак документлар өчен, әлбәттә акча, төсле карандашлар, сызгыч, җилем, кайнар җилем һәм бизәр өчен асыл ташлар да булса ярый. Ә хәзер акча җыгышның арткы ягын ясыйбыз. Кисәбез. Нигезе әзер, ә хәзер ян якларын ясыйбыз. Яңадан алабыз катыргыны һәм тасмалар кисәбез. Һәр якка өчәр тасма ябыштырабыз. Аска, кыска 3 тасма ябыштырабыз. Акча җыгышның өске өлешен башта кыска тасма белән каплыйбыз. Аннары акча сыерлык итеп уртасына тагын да кыскарак 2 тасма ябыштырабыз. Һәм бу тасмаларны 3нче тасма белән каплыйбыз. Ә хәзер тәрәзәбезнең пыяласын ясыйбыз. Тәрәзәгә йөзлек ясыйбыз. Акча җыгыш әзер.